Дәүләт һәм сәясәт эшлеклесе, профессор, Россия Федерациясының атказанган мәдәният хезмәткәре, Чаллы шәһәренең мактаулы гражданы Рәис Кыям улы Биляев 1935 елның 13 гыйнварында Татарстанның Аксубай районы Яңа Татар Әдәмсуы авылында укытучы гаиләсендә дөньяга килә. Рәис исеменең гарәпчә мәгънәсе лидер, әйдәүче дигәнне аңлата. Көчле характерга ия, булдыклы, үткен сүзле Рәис Кыям улы үз исеменә лаек булып яши, язмыш сынауларын кыю кичә. Күп балалы гаиләдә, кечкенәдән кул арасына кирип, эш рәтен белеп үскән Рәис белемгә омтыла. Теләге Казан университетының геология факультетына укырга керү булса да, мәктәпне тәмамлагач, коммунистик романтика белән Ленин үрнәгенә ияреп, юридик факультетка өстенлек бирә. Казан университетын 1959 елда кызыл дипломга тәмамлый. 1967 елда Финанс-икътисад институты дипломына да ия була. 1970 елда 35 яшендә төп эшеннән аерылмыйча кандидатлык диссертациясен яклый. Философия фәннәре кандидаты дәрәҗәсен ала. Университетта укыган елларында Рәис Биляев комсомол эшенә тартыла. 1958 елда университетның комсомол комитеты секретаре итеп сайлана. 1960 елдан ВЛКСМның Казан шәһәре Совет район комитеты беренче секретаре. 1961-63 елларда ВЛКСМның Татарстан өлкә комитеты 2-63 елның июненнән 69 елның мартына кадәр беренче секретаре. Рәис Кыям улы студентларның төзелеш отрядлары хәрәкәтенең башында торган җитәкче. Идел халыкара яшьләр лагере, Казандагы яшьләр үзәге аның башлангычында төзелә. Эшлеклелеге, эрудицияле булуы, алга карап фикер йөртүе, карарлар кабул итүдәге кыюлыгы, оештыру сәләте Рәис Биляевны комсомол һәм партия җитәкчеләре арасында аерым урынга куя. КПССның Татарстан өлкә комитеты беренче секретаре Фикрәт Тәбиев 34 яшьлек Биляевны әүвәл партияның Бауман райкомы, 69 ел ахырында КАМАЗ заводы һәм Чаллы шәһәре төзелешенең сәяси үзәге булган Чаллы шәһәр комитеты җитәкчелегенә тәкъдим иткәндә беренче чиратта аның шул сыйфатларын исәпкә ала. Чаллыда эшләгән еллары Рәис Биляевның биографиясендәге иң катлаулы һәм иң уңышлы чор. Яңа вазифасындагы беренче көннәреннән аның тынгысыз эшчәнлеге башлана. Советлар Союзының барлык пичмакларыннан шәһәр һәм завод төзергә дип агылып килгән халыкны урнаштыру мәсьәләләре хәл ителә. Чаллыда бердәм кадрлар шәһәрчеге булдырыла. Төзүчеләр өчен тәүлек әйләнәсе эшли торган ашхана ачыла. 1973 елда шәһәрдә трамвай юлы сузыла, вахта автобуслары җибәрелә, торак өчен баштарак уңайлы вагоннар, аннары яңа күп катлы йортлардан торган микрорайоннар төзелә. Бүгенге без белгән Чаллының йөзе шәһәр җитәкчесенең турыдан-туры катнашы белән билгеләнә. Шәһәрне районнарга бүлү шулай ук аның катнашында тормышка ашырыла. Мәктәпләр, балалар бакчалары, хастаханәләр, сәүдә һәм көнкүреш хезмәте үзәкләре, клуб мәдәният йортлары кебек социаль объектлар автомобиль төзүчеләр каласын күрер күзгә күркәм яшәү өчен уңайлы итә. Җитәкче үзе халыкка якын булу белән абруй казана. Рәис Биляев 1984-87 елларда КПССның Татарстан өлкә комитеты секретаре, 87-96 елларда Казан мәдәният һәм сәнгать академиясе ректоры. Аның ректор вазифасындагы еллары үзгәртеп кыру чорына туры килә. Көчле һәм тәвәккәл оештыручы биредә дә күп яңалык кертүгә ирешә. Беренче адымнары уку йортындагы структур үзгәрешләргә карый. 1989 елда икътисад бүлеге ачыла. Яңа юнәлеш, театраль осталык, хор дирижерлары һәм китапханә белеме кафедраларында милли кадрлар әзерләүгә нигез салына. Ректорның үҗәт тырышлыгы бәрабәренә Мәдәният институты академия статусы ала. Рәис Биляев 1967-75-85-90 елларда Тайсыр югары советы,
1975-85 елларда РСФСР Югары Советы депутаты, 95-96 елларда Татарстан Республикасының халық депутаты. Оның хезмәт казанышлары хөкүмәт тарафыннан югары бәяләнә. КамАЗның беренче һәм икенче чиратларын сафка бастыруга керткән өлеше өчен 2 Ленин ордены белән бүләкләнә. Ул шулай ук Октябрь революциясе, хезмәт кызыл байрагы, почет билгесе орденнары кавалеры. Рәис Каям улы Беляев 1996 елның 25 июлендә Казанда вафат була. Яңа Бистә зиратында җирләнә. 1998 елда Чаллы шәһәрендә халыкның улы хөрмәт билгесе итеп, аның барельефы төшерелгән һәйкәл калка. Проспектларның берсенә Рәис Беляев исеме бирелә. 2019 елда туган төбәге Аксубайда данлыклы якташларына бюст коела. Район үзәгендә бер урам аның исемен йөртә.